Несі? Кирәк әйді. Хәзер кызлар кайгыра инде. Ышанмагыз, яна пайдаланырагыз. Былтыр безнең командалы улы агайлар булганда мин гел реквизит ташый торгайным. Мин кием үтеклей торгайным. Шулай да без нимә әйткебез килә. Быел инде безгә реквизит ташырга, кием үтекләргә, кирәк чакта һау ташырга кешеләр кирәк. Һәм без аларды таптык. Агайдар, безгә ул киемдәр әзрәк зуррак түгелме ул? Әллә, миңа таптаман ул. Димәк, безнең менән КВН уйнап килә инде. Һин. Тәки, бар миңа һава алып кил. Тәки, бар минем туфлимды таба. Тәки. Һаусаңмы? Юк, бар сахна артына апар. Һәр. Шулай итеп, Башкортлар.ру КВН командаһына анһат кына эләгән тегезме? Рәхим итегез. Безнең командалы ысын ир егетләр генә уйнай. Денис Ламагай, туфлигызны тазарттым. Молодец. Бар, бойкамды калыртырга кой. Манка танаудар. Нимә? КВН уйнарга әзерегезме? Әйе. Улай булгас башлайбыз. Баймак районында рус теле укытучысы балаларды башкортча өйдәш дип әрләй. Бына без Малай, син сахнада нимә карап тораңмы? КВНнәргә килдем. Син нимә монда блат белән эләктеңме? Әйе. Атаең кем? Бура атайым. Безнең лицейда борсак тоткан күп ашаган егетләрне битбоксер тиеп йөртәләр. Лицей хорында бер КВНщик бар. Табыгыз. Ай балбалым, Башкортомдың кымыбы. Ай балбалым, Башкортомдың кымыбы. Таңдар аткас пук-пук итә, илаталай югертә. Таңдар аткас пук-пук итә, илаталай югертә. Бына без охранник агайларды ябай хаксылар дип уйлайбыз. Алар үзләрен кем дип хис итә икән? Эй, кайда киттең? Баламды алырга. Нимә тейһең? Һин баны минең дусыма әйтерең. ФСБнан. Һин ошоны күрәңме? Security. Һин үзеңнең ФСБда кылыр әтерең. Бұл томбуйык балалар баксанына бер касан да үтмәй. Нимәгә? Һинең бахилың юк. Кәбиров Артур дигән актер кош юлына барды. Бына уның менән шунда булган хәл. Кәбиров Артур дигән актер кош юлына ул барган, табигатьтә йоклаганда хагыдактан таланган. Ай-һай, Кәбиров Артур була торгайны матур. Ай-һай, Кәбиров Артур була торгайны матур. Достар, бүгенге уенның темаһы һин һәм мин. Идел, улай түгел дә инде. Кыланам. Икенчеһе. Аяк астында әйләнә бөтә дөнья. Әйе, аяк астында әйләнә бөтә дөнья.
әмма без бұл теманы бер ничек тә ачыкламанык. Заманында Галилео әйткән, аяк астында әйләнә бөтә дөнья, ә бөтә дөнья кояш тирәләй әйләнә. Һәм уны шул үзләре өчен яккандар. Һәм без ул алйоттан хатаһын кабатламайбыз. Ырынты аңлаштар, әһәнең алдыгында башкортлар мәктәбе КВН команда булды. Рәхмәт.